Сәлам, дуслар! Сәлам. 3 сентябрь Россиядә терроризм белән көрәш көне. Шул уңайдан бүгенге кунагыбыз Дилис Вахитов. Исәнмесез? Исәнмесез. Телевизордан еш кына терроризм булган, яисә аны оештырырга теләгәннәр дигән яңалыкларны еш ишетәбез. Әлбәттә, бу бик куркыныч күренеш. Бүгенге көндә терроризмга каршы ничек көрәшәләр? Моның өчен хукук саклау федераль куркынычсызлык хезмәте һәм милли гвардия гаскәрләренең хезмәте бар. Анда төп бурычларының берсе булып милли гвардия гаскәрләренең терроризмга һәм экстремизмга каршы тору федераль законда язылган. Әлеге оешмалар террорчыларның урнашу урынын турыдан-туры ачыклый һәм аларны юк итә. Террористлар шелтәренә ничек эләкмәскә? Белүебезчә инде террористлар вербовканы социаль танышу шелтәрләре аша, интернет шелтәрләре аша уздыра. Алар инде яшьләрнең дөньяга күз карашын үзгәртә. Кагыйдә буларак инде бу кешеләр белемле психологлар һәм манипуляторлар була. Шуңа күрә инде интернет шелтәрләрендә танышканда инде сак булу кирәк инде. Без терроризмга ничек каршы тора алабыз? Әгәр дә инде һәрбер гражданин үзенең гражданский дологын тулысынча үтәсә, үтеп барганда инде берәҗедән үтеп барганда шит кешеләргә, шит ят кешеләргә, юл кырыйларында яткан сумкаларга, калдырып кителгән сумкаларга, коробкаларга игътибар итсә инде, без үзебезне террористлардан саклый алабыз. Мәсәлән, мин трамвайда барам, ниндидер сумканы күрдем. Шул очракта миңа кая мөрәҗәгать итәргә? Мондай очракта инде әгәр дә кулыгызда кесә телефоны була икән, 112 номерына шалтыратып, шундый трамвайда шит сумка күрдем дип хәбәр итәргә кирәк инде. Мәктәпләрдә шул уңайдан нинди чаралар үткәрелә? Мәктәпләрдә инде белгәнебезчә хәзер пропускной режим дип әйтәм инде. Пропускной режим һәрбер кешедә пластиковый карта, шуның белән алар үтәләр инде мәктәпнең территориясенә керәләр. Һәрбер зданиеларда, бүлмәләрдә видеокамералар куелган. Шуңа күрә мәктәп территориясенә керү уже авырлык китерә. Инде милли гвардия гаскәрләре, хукук саклау органнары мәктәптә балалар белән өстәмә дәресләр үткәрәләр. Әнә террорист кулына эләккән чакта нишләргә кирәк? Террорист кулына эләккәндә иң беренче инде борчылмаска, курыкмаска бер нәрсәдән дә. Чөнки курыксаң югалып калырга мөмкин инде. Әгәр дә кесә телефоны булса инде үзегез белән тагын да шул кесә телефонына киләм. Аны берәр ничек яшереп калдырып, тагын да шул 112 номерына шалтыратып, үзегезнең менә приблизительно кайдарак нәрсәләр күргәнегезне, нәрсәләр ишеткәнегезне әйтсәгез, анда уже сезне табу ягы җиңелрәк була. Телефоным янымда булмаса? Террористлар кулына эләккәч, беренче кычкырмагыз, аларның ачуын китермәгез, чөнки бу вакытта инде сез үзегезгә күбрәк игътибар, алар ягыннан күбрәк игътибар китерәсез. Бу вакытта алар сезне бәйләп тә куярга мөмкинләр. Террористлар кулында күпме тынычрак утырасыз, шул хәтле сезгә яхшырак була инде. Мондай очраклар безнең белән булмасын, Ходай безне сакласын. Безгә кунакка килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Мондый вакыйгалар тормышыбызны урап узсын дип, каналыбыз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.